бәйрәм белән ғәзиздән ғәзиз әниләр. Сәлисә Гәрәева. Онотмыйк. Тәпи басып бераз тел ачылгач, әниләрнең карап күзенә. Без әйтәбез: «Әни, үсеп җиткәч, тәти күлмәк алам үзеңә». Тәмле конфит, лимон, афлисуннар әниләргә вәгъдә итәбез. Вәгъдә итәбез дә үсеп җиткәч, өйне ташлап ерак китәбез. Онытыла биргән вәгъдәләр дә, бала хәтере җәйге күбәләк. Әниләргә бер ни кирәк түгел, сагынып язган хатлар зур бүләк. Алар исән чакта вәгъдәләрне үтәмичә дөнья куабыз. Бер уйласаң, без бит әниләргә терәк булыр өчен туабыз. Көч-куәте беткәч, әти-әни игелек көтә бала-чагадан. Сабый чакта биргән вәгъдәләрне исеңә төшер шул чак яңадан. Тәмле конфит, лимон, афлисуннар, сәйлүн чәйе, җылы мамык шәл, ни бирсәң дә тормыш бүләк иткән әнкәйләргә булар түгел жәл.